Беләсең син беләр. Менә икенче бер ягы булды. Ну, әлегә шулай. Кыска чәчлеләргә килешми бугай ул ишетү. Килешә, миңа ошый. Бәк диван өстеннән генә. Ну, ничек? Әйбәт. Рәхмәт. Көн саен кызларым булса, көн саен торып, иртән үрер идем. Син бит минем бер генә кыз була дидең. Кем әле исеме? Бер генә димәдем, мин сиңа дүртәү дидем. Аннары әйттең син миңа. Гөл Ардым каюмны карап, миңа берәү дә җитә. Исеме ничек дидең син? Гөлҗиһан дидең бит әле. Гөлҗиһан. Хәер инде уйладым. Алла бирсә, Алла бирсә, дүрт кызым булачак. Гөлшәһрә, Гөлҗиһан, Гөлҗамал һәм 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 оныттым исемен, ярый. Аста, исемнәрне каян уйлап таптың син шундый исемнәр? Спектакльләргә күбрәк йөрергә кирәк. Яра, яра.